Selam olaylar ham kızlara. Boramızda sizgendir J tizligin jiyip start noktasından bik uңuшлы olga argıldı. Indi bugün J boşluğuna deyip aytуу bik kıyın. Bulay barsa, olda bizni J'nin issi günleri toğı da kuandırır, toğı da şoklandırır. Totar müzikal dünyasında bu yıl fasılı nişik istek olaşağı. Ham yıldızlarımızın sungu yangalıkları turunda uzaklamay söyleşirbiz. Efirde Totar müzikal avangard ham sizin bilen DJ Ayvaz. Kittik. Bu jeyde irkeye kiyevge шығаша. Жыршының фанаткалары bu yangalıkны şoklanıp kabul etseler, fanatları ise deyip yaman sularga da mümkünler. Kiyevning ismi Artur. Çıkışı boyunca kamu tamagından yaşlar yaz aylarında ok münasebetlerin nikah bilen bir kütkenler idi. Tuydatsı 6 iyulge bilgilengen. Meclisini alıp barırga showman Totar Radiosu'nun alıp barışısı Bulat Beyramov'nu çakırganlar. Eliga tuy әзірлену процесында. Яшпар bildirүүнчә, bu tuy иң истә калырлык булачак. Туй күлмәгендә алынган исегезгә төшерәбез иркәнең беренче никахыннан Айсулу исемле кызы бар. Яңа тине ул бик яхшы кабул иткән. Kimdir туй мәшәкатьләре белән янып ирсә, кемнеңдер укуында урак өстәп, җикмәсә кулында алюминий софларына да шеше поездка. Бу яңалыгым яшь башкаручы Данис Закировка кагыла. Данис күбегезгә җәй айлары дип исемләнгән җыр аша таныштырып. Әйтеп узуымча, егет әлегә укый, ләкин бу мизгелләр озакка түгел. Чөнки аның диплом алыр көннәренә дә озак калмаган. Ул диплом алган студентлар рәтенә китеп, Россия Федерациясе Конституция буенча солдатлар сафына керәчәк. Данис өзенең күпчелек җырларының текст авторы. Армияга киткәнче тагы бер шигырь белән мавыгып киткән. Аранжировкалар. Әлегә үзенең җырларына ремикслар ясап практика үтә. Бәлки армиядә рядовой Закиров бу шигырь өстендә эшләргә һәм остарырга вакыт табыр. Минди матур җәй айлары, сандугачларның сайравы, бәхетле итә, эссе көннәр җитә, эссе көннәр җитә. Меңнәрдән сине сайлармын, көн-кына итеп урлармын. Сизелми генә, вакыт үтеп китмә, вакыт үтеп китмә. DJ Радик. Ул да булса Радик Яруллин. Татарстанда официаль рәвештә беренче диск жокей, талантлы композитор, башкаручы, ремикс һәм саундмейкер. Инде хәзер продюсерда. Бер елдан артык ул үз якташы, шулай ук Мәскәү егете Айрат Сафинны үз канаты астына алды. Айратның беренче альбомы да дөнья күрде. Һәм чираттагы пиар адым клип. Шушы көннәрдә Барс Медиа продюсерлык үзәге белән берлектә яшь җырчыга клип төшерү белән мәшгуль егетләр. Баштарак клипны Казанда төшерергә тиеш иделәр. Соңыннан съемка мәйданын Радикның әтисе авылында, Рыбушкинада, ягъни Эрбишәдә билгеләгәннәр. Төшерү процесслары инде тамамланган диярлек. Алда иң авыры монтаж. Клип уңышлы чыкса, татарлар арасында Айрат Сафин исемле яңа йолдыз туачак. Айратның җырларын Татар радиосында инде әйләндерә башладылар. Яратам, юксанам, кил бәгәрем, юантам, мин сине сагындам, татлы сөйгән яр минем. Яратам, юксанам, кил бәгәрем, юантам, мин сине сагындам, татлы сөйгән яр минем. Җырчылар белән бер рәттән Татар радиосында да яңалыклар бар. Беренчедән, җәй җитү сәбәпле күп кенә программалар отпускыга, ягъни ялга чыгып киттеләр. Ләкин бу программаларның күзгә күренгән, колакка ишетелгән яллары гына. Шушы 3 айдалар тагы да тулланып, сыйфат ягыннан тагы да камилләшеп, сентябрьдә яңа сезонда эфирга чыгачаклар. Отпускыга диджейларыбыз да ашкына. Булат Бәйрәмов мәсәлән инде бүген үк ялда. Хәләл җифете Ләйсән Гимаева белән
Төркиядә ял итәләр. Ул эшкә кайту белән DJ Рәмзия ялга чыгачак. Ял дип әйтү дөрес булмас, аны алда кызу сессия көтә. Студентка бит ул безнең. Үзем ялларымны август аена билгеләдем. Аңа кадәр эшләнәсе эшләрем күп әле. Шуларның иң зурысы татар музыкаль авангард әлбәттә. Икенче атнадан чәршәмбе көнне Әбри Хабриев белән берлектә гараж дип аталган программа старт алачак. Программаның лозунгы хатын-кызларга керү тыела. Гаражда бар тик ир-атлар сөйләшкән кебек, программада да бар тик чын ир-атлар темасы һәм әлбәттә хатын-кызлар турында сөйләшүләр булачак. Хәтерләсәгез, беренче программада Ранил Нуриевның клибы чыга дип анонс ясаган идем. Һәм ул зур экраннарга чыгып, күпләре безгә ошарга да өлгерде. Бу традицияны дәвам итеп чираттагы клипка трейлерны тәкъдим итәсем килә. Клип хуҗасы Алинә Бәширова. Кызыбыз шушы көннәрдә беренче альбомым чыгарып йөри. Һәм бу вакыйга белән аның клип премьерасы да туры килер ахырсы. Сер итеп кенә клипның сюжеты белән бүлешәм. Җырчы кыз гаилә мөнәсәбәтләренең никадәр читен икәнлеген күрсәтергә теләгән. Ир белән хатын һәрвакытта да бер-берсен аңлап бетермиләр. Ярдәмгә психоаналитик килә. Калганын сөйләмәскә кушты Алинә. Ләкин сезне кызыктырыр өчен клипның трейлерын мин хәзер үк сезгә күрсәтәм. Сөйләгез, гаилә тормышыгыз ничек? Мөнәсәбәтләрегез нинди? Гаилә дә яхшы, мөнәсәбәтләр дә яхшы. Әйе, әлбәттә. Гаиләдә кайсыгыз лидер? Минемчә, икебез дә. Нәрсә көләсең? Тинтәк. Мин? Тинтәк? Сез аны яратасызмы? Яратам инде. Сез аны хөрмәт итәсезме соң? Син нәрсә, мине хөрмәт итмисеңме? Кит, утырма монда. Туктагыз әле. Әйдә, барысын да яңадан башлыйк әле. Клипның премьерасы шушы көннәргә билгеләнгән. Шуңа күрә TMTV каналын игътибар белән күзәтеп барыгыз. Ә мин йолдызларны интернетта чүпләргә киттем. ВКонтакте социаль челтәрендә йолдызларыбызны тикшерүебезне дәвам итәбез. Чираттагы адрес буенча Мәликә аккаунт урнашкан. Мәликәнең җырчы гына түгел, актриса икәнен дә яхшы беләбез. Хәзер ул Мәскәүдә яши. Шуңа да фанатлары күплегенә шигебез юк. Моңа дәлил контакттагы бүләкләр саны. Алар 28, араларында розалар, псибалары, бриллиант ташлар, хәтта автомобиль дә бар. Аларның барысы да егетләрдән икәнен аңлавы кыен түгелдер. Әбри Хабриев кыска статуслар буенча чемпион. Ул Харатны үзенең эчке кичерешләрен бар тик 1-2 сүз белән генә аңлата. Җәй, рәхәт, салкын кебек статуслар арасында бәйрәмнәргә кагылганнары да бар. Әбри, кыска хәбәрләр өчен Twitter уңайлырак түгелме соң сиңа? DJ Вас, ягъни мин, соңгы яңалыкларны үземнең аккаунтта түгел, ә махсус публичный страничкада урнаштырып барам. Әлеге биттә 164 хәбәр бар. Һәм алар күбесенчә Татар радиосы, TMTV каналы һәм минем иҗат яңалыкларым белән бәйле. Гөлназ Сафарова яңалыклар куймый. Әмма фотографиягә төшергә һәм периодик рәвештә контакттагы аватаркасын алыштырырга бик тә ярата. Страничкасыннан күргәнебезчә, Гөлназ аклы-каралы фотоларга өстенлек бирә. Гөлназ Султанова гаиләсе белән Гарәп әмирлекләрендә ял итеп кайткан. Гөлназның үзе һәм кызы Амалиягә анда бик ошаган. Бу яңалыкларны мин Султанованың контакттагы рәсми группасыннан белдем. Фотографиялар шулай ук урнаштырылган. Эссе төркеме солисты Айрат Ильясов соңгы фотографияларыннан аңлашылганча, шәһәребездәге бөкесез юллар һәм президент булырга хыяллана. Бәлки Рөстәм Нургалиевичне бик каты хөрмәт итү хакында гына әйтмәкче булгандыр җырчы. Җырчылар, урамда җәй, чиста һава, интернетта азрак утырыгыз. Ә инде барыбер утырасыз икән, Татар музыкаль авангард программасында икенче юлы мин сезнең турыда сөйләрмен. Бүгенге көннән Татар музыкаль авангардта әлеге татар музыкасына үзенең өлешен керткән яшь башкаручыларны чакыра башларга булдым. Кунакта Илназ Гарипов. Башкаручы гына түгел, күп җырларның авторы да ул. Арсеналында яшьлек микән дип аталучы альбомы, өннәрендә көткән хыялым җырына клибы Татарстанда гына түгел, Россиянең күп шәһәрләрендә чыгышлары бар. Әйтче сөеклем, азап түләргәме, ялгыш өчен түлим күпме яшь, салкын гүрләр иясе булырга, мин бит әле иргәм бигрәк яшь.
Сәлам Илназ. Сәлам Айваз. Илназ, нинди яңалыклар белән килдең бүген Татар музыкаль авангард программасына? Әлбәттә яңалыклар күп, шуларның мин әйтеп китәсе килә иң төбен. Без әле генә яңа җыр эшләп бетердек, өр яңа җыр. Миңа барбер, миңа барбер дип аталабыз. Әлеге җырны тамашачылар кайчан ишетәчәк? Җыр әзер, инде шушы көннәрдә ул җыр инде Татар радиосыннан яңгырар дип уйлыйм мин. Һәм әлбәттә тамашачыларыбыз аны шунда ишетә алыр. Илназ, синең иҗатыңа караган бер сорау туды миндә. Күп кенә җырчылар карьера барышында үзләренең стильләрен булдырып, әлеге стиль белән иҗат итәләр. Ә менә сиңа килгәндә, сине күзәтеп торам, син бер генә жанрда, бер генә стильдә иҗат итмисең. Синең җырларың да төрле, үзең дә сәхнәдә төрле буласың. Моның сәбәбе нидә икән? Моның сәбәбе инде гади, чөнки безнең Татарстанда төрле халыклар яшәгәндә, оларда менә төрле музыка яратучылар да берсе яратаның. Халык музыкасы, икенчесе ярата, чүт кенә евро стилендәге музыка дип әйтегез. Шуңа күрә һәрбер кешегә әлбәттә үзеңнең моңны җиткерер өчен төрле стильдә иҗат итәргә кирәк. Ә менә төрле стильдә иҗат итүең, ниме? Синең күпчелек менә соңгырда язылган җырлар гади тамашачыга олырак, тамашачыга авыл турында, сабан туйлар турында иҗат ителә. Ләкин шулай ук танцеваль стильдә иҗат ителгән җырларың бар. Танцеваль стильдә иҗат итүең бу тенденцияга иярүме, әллә исә үзең чыннан да яратып иҗат итүме? Әлбәттә яратып иҗат итү, чөнки мин үзем дә әле яшь, үземнең дә әле йөрәк сикерә, йөрәк дөп килә, шуңа күрә тиз музыкалар ул минем әлбәттә репертуарымда зур урын алып тора. Илназ, синең өчен пиар иҗатыңны халыкка таныту, үзең танылу мөһим нәрсәме? Һәм пиарның нинди юлларын син кулланасың? Әлбәттә ул пиар булырга тиеш. Инде һәр товарны инде сата белү, инде ул аерым бер талант дип уйлыйм мин. Шуңа күрә әлбәттә үземне пиар итәм. Инде ул булсын интернет битләрендә, булсын телевидениедә, булсын Бүген телевидениедә, ТНТ каналында. Менә мин әле генә үземне пиар итеп торам менә тамашачылар каршында. Гәҗит битләрендә менә шулай пиар итәбез инде. Ничек кенә карама, тамашачыларны иң кызыксындырган ул әлбәттә инде җырчыларның шәхси тормышы. Бүген көндә шәхси тормышың нинди дәрәҗәдә? Өйләнмисеңме әле? Юк, мин әйтеп куйдым инде менә Айваз өйләнмичә, мин бер вакытта да өйләнмәячәкмен дип. Шуңа күрә әле мин өйләнмәдем. Алайса, Илназ, бүгенге көндә җитди мөнәсәбәтләрдә торган кызың бармы? Менә бик телим җитди итеп йөрергә кызлар белән, ләкин нәрсәгәдер булып чыкмый, чөнки үземнең шәхси тормышка вакыт җитми. Дөрестән дә вакыт җитми. Шуңа күрә мин кем беләндер җитди мөнәсәбәтләр төзи башлагач, алар кайдыр китеп югалып баралар. Илназ, эстрадада конкуренция дигән нәрсә бар, име? Бүгенге көндә күп кенә яшь җырчылар чыгып тора, алар саны артканнан арта бара. Һәм бу конкуренция түгелме синеңчә? Юк, әлбәттә. Минем өчен конкурентлар миңа юк, чөнки һәрбер килгән җырчы, эстрадага менгән җырчы, ул үзе белән ниндидер яңалык алып килә, һәм шул яңалык белән безнең эстрадабызны байыта, шундый зур була ул. Ә менә шушы яңалык алып килгән җырчылар арасында югалмау үзе аерым бер зур хезмәттер, аның сире бармы? Югалма, менә шул җырчыларда да инде ул саклана, чөнки ул алып килгән яңалыкны без дә эләктереп алабыз да, җайлап кына ала күрмәгәндә без кулланабыз. Илназ, синең 2009 елда яшьлек микән дип аталучы альбомың чыкты. Һәм яңа альбомның исеме Дулкыннарга каршы дип атала. Димәк, аңлавымча, синең һәрбер альбомның исеме үзеңнең репертуарында булган җырлар исеменнән нык аерыла. Чөнки беләсеңме нәрсәдән килә ул? Менә ул альбомны мин машинада тыңлап йөрим, һәм гомумән бер исем туа башта, һәм мин шул исемне шул альбомга бирергә уйладым. Менә беренче альбомны тыңлап чыккач, бу мин әйтәм, бу хисләр яшьлектән килеп чыкты микән, яшьлек микән дип. Мин аны әйттем дә, һәм шул исемне матур итеп кенә альбомга куйдым. Синең әлегә бердән-бер клипың бар, өннәремдә көткән хыялым җырны. Беренче клип буларак син аны үзең ничек бәяләдең? Клиптан әлбәттә мин канәгать, чөнки без анда күрсәтергә теләдек саф мәхәббәтне. Инде анда авариялар булмасын, инде теге тормыштагы күңелсез хәлләр булмасын, ләкин без шул саф мәхәббәтне, саф чиста мәхәббәтне инде тискәре яктан түгел, ачык, шундый саф итеп күрсәттек. Һәм без аны теләгән максатларга ирештек дип уйлыйбыз. Илназ, без беләбез, иҗат кешесе хыялый була. Син дә әлбәттә инде шушы хыялыйлар арасында да. Син дә хыялыйлар. Уртаклашылайса хыялың белән. Менә шушы көннәрдә инде кыш җиткәнче минем бер зур хыялым бар. Минем парашюттан сикереп карыйс килә. Парашюттан? Аллаһы Тәгалә теләсә, минем парашют ачылыр бәлки.
Шуңа күрә менә зур хыялым булып тора парашюттан сикерү. Илназ Гарипов бүгенге көндә күп кенә жанрларда эшләде, үзен төрле образларда күрсәтте һәм бәлки яңа образларда туыр. Әлегә уйлаганың булдымы шундый образлар, яңа жанрлар турында Илназ? Әлбәттә күп образларда эшләнде инде. Һәрбер образ миңа якын, чит түгел. Һәрберсендә мин үземне таптым дип әйтәсе була, ләкин алга таба мин әзрәк Латин Америкасы стилендәрәк язылган татар җырлары тәкъдим итмәкче булам тамашачыбызга. Татар тамашачысына. Син сәхнәгә үз тырышлыгың белән, үз хаталарың өстендә эшләү, үз уңышларыңны анализлап килеп кирдең. Һәм бүгенге көндә сәхнәгә чыгарга теләүче яшь җырчыларга, яшь башкаручыларга ни теләр идең? Инде кадерле дуслар, әгәр яшь җырчыларда әзрәк генә талант була икән, ул үз талантын халыкка бирергә тырыша икән, әлбәттә инде тырышырга кирәк. Беренчедән тырышлык һәм тырышлык. Инде була хаталардан курыкмаса кирәк, чөнки һәр хата инде яшь җырчыга дип әйтик, яшь актерга инде ул бары тик опыт кына үсти. Татарча әйтсәк, инде ул тәҗрибә. Инде тәҗрибә, үзегезгә тәҗрибә өстәүдән әлбәттә алар курыкмасыннар. Инде шул ялгышлар белән, тырышлык белән һәр вакытта да алга барсыннар. Алгалар. Синең белән аралашкан арада мин кичкенә генә блиц әзерләдем. Әлеге сорауга уйламыйча тиз генә җавап бирә кирәк. Әзермесең? 1 2 3 Яраткан төсең, Сары, яраткан ризыгың, плов, яраткан ел фасылы, кыш, яраткан чит ил җырчысы, Майкл Джексон әлбәттә. яраткан ял итү урыны. Авыл, Уен Шәйх авылы. Үзеңнең авыл, туган авыл. Әлбәттә. Уен коралы, музыкаль уен коралы. Иң яратканы баяндыр. Баян. Әлбәттә баян. Син баян буенча укыдың бит, әйме? Яраткан тарихи шәхес. Леонардо да Винчи. Кешеләрдә нинди сыйфат ошый? Әлбәттә кешеләрдә ошый туры сүзлелек. Әгәр ул бәреп әйтә икән, син миңа дөресен бәреп әйтәсең икән, син миңа һәрвакыт ошаячаксың. Кешедә нәрсә ошамый? Кешедә ошамый икейөзлелек. Инде ул шушы турылыкның икенче ягыдыр. Тормыш девизың? Алга. Клип турында күп сөйләштек, инде хәзер үзен дә карасак буладыр. Димәк, хөрмәтле дуслар, Татар музыкаль авангард программасында Илназ Гарипов өннәрендә көткән хыялым. Карыйбыз. Шундый матур төсләргә шырын алып, төшләремә минем керәсен. Шын барлыкта сине күргәнем юк, өннәремдә килә күрәсен. Барлыкта сине күргәнем юк, өннәремдә килә күрәсен. Син чорналган төсләр юк дөньяда, төшләремдә kalan düşlerimde gene sıklanam da bir tabasın kile bu yanam düşlerimde gene sıklanam da bir tabasın kile bu yanam. Düşlerime
Düşlerimdegine Kurgende de Mi janımda Bäxit duyamam Tatlı yolum bitsin yüreğime Önlerimde kütken hıyalım Tatlı yolum bitsin yüreğime Önlerimde kütken Шулай итеп, бу атнада да эстраданың соңгы яңалыкларын, яшь җырчыларның гомумән татар музыкаль индустриясын барлап чыктык. Икенче юлы тагы да кызыграк булыр. Тәкъдимнәрегезне, фикерләрегезне безнең ВКонтакте группасында, YouTube'да, Twitter'да һәм TMTV онлайн ру сайтында калдырырга онытмагыз. Сезнең белән булды DJ Вас, татар музыкаль авангард, түгел 7 көннән очрашырбыз.